Очрашу йөрәккә шундый балы да бирде, мае да бирде, ягылган дип була. Без ничек кенә матур яшәмиек, мәдәният башкаласында Рәсәебезнең күп милләтле Рәсәебезнең башкаласында. Әз-мәз үзебезне ничектер татар тойгысына бассаң, ятимрәк күрәбез. Казаныбызга бармасак, без ничек көн итәр идек? Татарстаныбызның даими вәкиллияте биредә нигез салмасайды, без яши идек, 3 гасыр яшәгән татарлар биредә. Без еш кына бер-беребезне күрми, белми яшәп яттык. Безнең әти, әбиләребез дә шулай яшәгән. Ә инде Татарстаныбызның нык күпере, безнең Петербург белән Казаныбызның нык күпере, билгеле, бу йортта яшәүче, хәзерге бу түрдә утырган Ринат Накиевич Вәлиуллин. Искитәрлек акыл иясе. Вәкилният тулды, туды, дөньяга килде 96 елны. Безнең оешмабыз дөньяга килде 97 елны. Без бер яшькә Тосна татарларының оешмасы бер яшькә яшерәк. Шулай шул сәбәбе аның тууы, безнең оешманың тууы билгеле вәкиллиятнең биредә эш башлавыннан. Татар бер дә бер вакыт безнең бабаебыз бик яраткан бер кешебез, һәрбер татарның бик якын карендәше Минтимер Минтимер абзыебыз бер вакыт ничектер кайдадыр әйткәндер, татар барда хәтәр бар. Ник дисәң, ни тарафтан ул аны әйтте. Без теге еш кына башыбыз күтәреп каядыр чабышып бара барабыз, ә як-якта ни бар, ни нинди хәрәкәтләр бар, нинди авырлыклар бар, нинди бүтән бүтән эшләр бар, без аны күрми дә кала идек кебек. Шуңа күрә вәкиллият туды. 90нчы елларны теге әзмәз мыскыллап та әйтәсе бар. Дөньяның теге дөнья бүтән якка башын борды дип. Ә икенче яктан вәкиллият килде. Татарстаныбыз белән туры юллар ачылды. Шуңа күрә безнең Тосна татарлары ничек барлыкка килде? Бер бер дә бер иртән ишекне кага бер хатын кеше елап әйтә, здесь мулла живет. Мулла живет, значит, безнең нидер дини кардәшебез. Әйтәбез, нет, мулла живет Питерда, при мечети. Да, что вы хотели? У меня умерла мама. Я одна, я не знаю, что делать. И мин дә не знаю, что делать. Бу эшкә 50 еллардан күбрәк. И шуннан соң уй фикер килде хатыным белән. Без биредә бәйрәмнәрдә җыелабыз авыр вакытта. Ничек яшәргә, ничек көн итәргә? И шуны белән теге газетабызга сез язучылар, сез журналистлар бер әз-мәз генә булса да статья яздым. Отзовитесь, земляки дигән. И үзебез тарафлы, татарлар тарафлы, ничек Тосна җирләр җирлегенә указ Петр Первый указы белән 300 ел элек килгән Казанский губерниядан безнең әби-бабайлар, и шул тарафтан әз-мәз генә җыела башлады, җыела башлады. Элек шундый чәйләр, минем хатын өстәлне корадыр да 5-10 кеше килә, соң 20-30 кеше килә. Әйдәгез Сабантуйны корабыз. Сабантуебызны иң беренче Сабантуй Тосна җирендә ул булган революциядан соң, Бөек Ватан сугышында юкка чыккан. И без инде аны яңадан дөнья терелттек дип, дөньяга дөньяга керттек. И шуны белән Сабантуй, беренче Сабантуйларда Шамил Камилевич иң беренче вәкил, Татарстан вәкиле Питерда Шамил Камилевич Ахметшин иде. Без шылтыратабыз аны, Шамил Камилевич, киләлмәссезме, Сабантуй үткәрәбез. Ул бер сүз дә әйтмичә Сабантуйга килде. Кем килгән? Искитәрлек бер кеше килгән. Казаныбыздан. Бик матур чыгыш ясады. Хатын-кыз өстәл кордылар, ничектер ни Алла биргәннән. И шулай иң беренче Сабантуй. Былтыр без үткәрдек. Ринат Нәкиевичның тырышлыгы белән, аның командасының тырышлыгы белән зур итеп, матур итеп Сабантуй, 25-нче Сабантуебыз. Елдан-ел Бөтендөнья татар конгрессының ярдәме белән Татарстаннан бик матур артистлар килә. Искитәрлек. Аларны Казанда да күрәсең, еш кына күреп булмый, ә безгә киләләр, безнең мәйданчыкта бик матур урында без Сабантуйны үткәрәбез. Шапки авылы бар, шундый күл бар анда бик матур, шул күл кырыенда үткәрәбез, әлхәмдүлилләһ раббил галәмин. Тагы соң оешмабыз тугачтай ни нинди юл белән безгә китәргә? Сабантуй ул бит, ну ул бәйрәм, ул шатлык бәйрәме, ул да кирәк. Шатлыктан гайри тел югала. Без җыелабыз да, матур итеп кенә, латы-путы булса да, урыс теле безнең тел түгел. Без ничек кенә тырышмыйк, актан китеп тырышабыз, все равно акцент бездә бар. Безнең төп тел булмагачтай, бүтән телдә совершенстве урысча әйтмешли сөйләп булмый, если безнең үз үз әби-бабай телебез, үз туган телебез булмаса. Әз-мәз ничектер күтәрергә кирәк туган телне. Тукай кичләрен матур итеп үткәрәбез. Минем хуҗалар район хуҗалыгы әйтә, Тукай ул бит Казанда, Тоснага ничек? Әйтәм, сез ахмаклар, 1912 елны Тукай безнең татар йортында Тоснада революция хәтле торговый дом Юсуфа Фахретдинова вокзал янында бик матур итеп ике этажлы бер йорт. Анда кофе, төрки кофеен пешерә булганнар. Габдулла Тукай платформадан 6 сәяәт, поездлар Тоснада 6 сәяәткә туктый булганнар. Барып кофе эчкән. Ул безнең һавабызны, һавабызны яратып, шул өмергә бер вакыт кына булса да, өмеренә, йөрәгенә салган. Ничек без аны онытыйк? Тукаевский чтение без 20 ел бик матур итеп үткәрәбез. Ринат Нәкиевич ул мәҗлесләрдә түрдә, аның бүләкләре безнең актив катнашкан ул эшкә яшь үсмерләребезгә дә тапшырыла Тукай кичләре. Әйтәсе бар, иң ул инде безнең бер уңышыбыз булсын, Муса Җәлил безнең һәйкәле Тоснаның түрендә туды да, утырды да, әле без һәрчак эшкә барганда, эштән килгәндә, бүтән-бүтән эшләребезне күргәндә, Муса Мустафа улы каршына каршыннан үтәбез. Вакытыбыз булганда, ары барганда, аннан килгәндәме, дуасыз аны калдырмыйбыз. Соснаның түрендә. Сорау килә. Ә ничек, нигә монда биредә Тоснада Муса Җәлилгә һәйкәл? Ничек булсын? Бездә даже Тоснада урыслар әйтүе буенча, даже Александр Николаевич Радищевка юк, Радищев язган Путешествие из Петербурга в Москву и Тосно тарафыннан язган. Әйтәм, сез яхшы итеп укыдыгыз аны. Укыдык ди. А ни ул язган? Ул әйткән, мы остановились в местечке Тосно, посередине этого местечка огромная лужа, в котором барахтаются поросята и играют местные мальчишки. Ул калдырган билгеле әсәр итеп Тоснаның исемен. Теге чокыр, пычрак, бүтәне-бүтәне. Ә Муса Җәлил уйламыйнча шул җирләргә килеп, аны үзенең җанын биреп, ул җирләрне якларга килгән, дошманнан сакларга килгән. Шуңа күрә ул безнең җирләрдә борын бит ул не иногда әйтәләр мясной мясной бар бор тарафлары. Мясной бор это Новгородская әлеге санау буенча Новгородская область, ә борын Новгородский область булмаган, это булган Ленинградская область и икенче ударный армия Как раз шул җирләрдә, Тоснадан, Любаньда, Родофиниковода, Мясной Борда, шул җирләрдә кан койган, шунда бик матур итеп эшләгән, журналист хезмәтен алып барган. Ул тоткынлыкка эләккән. Шуңа күрә без 20 тагы елга булса 25 ел тула Джалилевский чтение бик матур итеп үткәрәбез. Шуларга да шатланабыз. Тарихи ватаныбыз бездән отып алды. Джалилевский чтение без конкурслар үткәрәбез. Туган көненә кагылышлы февральдә без бер ай булыр бөтен мәктәпләрдә, мәдәни йортларда, библиотекаларда матур итеп үткәрәбез ниндидер кичләр кагылышлы Муса Җәлилнең Муса Җәлилгә. И бик матур итеп Красная ромашка исемле үткәрәбез конкурсы чтецов. И бер дә бер вакыт тәмамлый. Бер дә бер вакыт Шайхразиев безгә килгән иде Тоснага кунакка, и аны инде күрәсен әзмәс без мактанганбыз. Ул күрәсен Казанда шуны әйтеп куйган, әле международные Тукай Джалильские чтения Казаныбыз үткәрә. Без дә ары катнашабыз. Газиз кардәшләрем, сөйләү бу темаларга сөйләсәк бер көндә җитмәс, бер атна да җитмәс.